Кайнатма. Булгарда булдым жай көне. Һәм шунда кинет килеп килмәсме миңа Руслан. Аның анда картиналары илинеп тора. Әтибен килгәнек без ул көнне. Нәрсәдер ачканнар янда, спорт комплексы ачканнар ябай Булгарда укучылар өчен. Һәм ярты сааттан артык сөйләштек шунда Руслан белән. Кытыра. Мәйтәм, без аны якын белмибез бер-беребезне. Лейла минем белән бер кашан да исәнләшми дигән. Аннан соң. Чим кеше исәнләшмим ул. Туфанга әйткәнең бит куркам дип. Мен аннан куркып, мин белмим, исәнләшкән кебек тоела миңа. Бәлки мин башта ничектер уйлыйм, исәнләшәм дип. Исәнләшмим кебек тоела. Егетләрдән куркам. Каушап калам да, бәлки шуңа күрә. Булай чәчеп киттек Руслан белән. Шундый кызыклы шәхес булып чыкты. Уртак фикерләр йөртәбез икән. Анасы синең турында күп сөйли башлады, име теге сокланып инде. Анасының теге уртак тема табылды казак музыкасы буенча. О, ие. Без синең белән бер-беребезгә казак музыкасы раслаштык. Җибәрдек. Син дә тыңлыйсың икән казакларны. О, мин бик яратам казакларны. Аларның үзенчәлекле бик теле һәм бик музыкаль булып чыкты. Булай тыңлап торганда теге шокмаклык тегәрмәш белән йөргән кебек. Сөйләшкәндә, музыкада башкача. Күп очракта мин әйтәм кешеләргә, мин казак музыкасын тыңлыйм дип әйтәм. О, Ирина Кайратовна диләр миңа. Әйтәм, юк, Ирина Кайратовна минем өчен казак музыкасы түгел. Белмим, минем өчен казак музыкасы. Инде хәзер генә ул шулай. Мин белмәгән, аларның хит җырлары, алар башта урыс телендә күп очракта. Мин урыс телендә җырлаган казакларны тыңламыйм. Миңа кызык, миңа казакча булган җырлар. Ни мәгънәсе бар? Шуңа күрә юк инде Ирина Кайратовна дигән икенче кешеләрне тыңлыйм. Бөтенләй казакча булганнарын. Һәм шуннан да аларның ничә шундый сәләтле музыкага карата. Мин белмим, аларның яңгырашы да бөтенләй үзенчәлекле. Бәлки аларның теге мастерлары югарак дәрәҗәдә эшлидер. Аранжировкалары да әйбәтрәк. Күп очракта мин аңлаганымча, үпкәләмәсеннәр. Күп очракта сорашканым бар. Аларның күбесе Америкага барып, яки кайдыр Европага барып укыганнар да, киренчәптер Казакстанга кайтып, инде үзенең казак культурасын күтәреп йөридер. Шуңа күрә бәлки аларның кайдыр анда, тәҗрибәләре көчлерәк, тавыш сыйфаты сизелә. Безнеке белән чагыштырганда. Нинди җырны син репетта тыңлыйсың казаклардан? Казакларның бер җырчы бар, Оренхан дип атала. Ахрысы ялгышмасам дөрес әйтсәм. Миндә аларның наимнарын әйтә алмыйм дөрес. Табигать дип атала җыры. Гомумән яратам ул җырны табигать. Мин гомумән әле төрек музыкасы, әле казак музыкасын шулай тыңлыйм. Бөтенләй менә шумы бетеп, шунда ятлап бетердем кайбышларны. Мин яратам, иң яраткан җырчым минем ике җырчы. Берсе Дархан Жусмы, китте инде үлде ул егет. Һәм Нурбек исемле Dude on the Guitar дип аталаның наимы, ниге? Аны кыда шундай ишеткән бар буга, җибәрсең әле миңа. Җибәрәм, әлбәттә. Ул Абайга да, Абай беләсең. Юк, Абай дигән аларның шагыйрьләре бар ичендә. Кыяфәте ягынмы? Юк, Тукай текстлары бар. Абайны беләм. Абай бар. Һәм ул аның текстларын алып, ул җырларын җырлый, менә шунысы белән миңа ошый. Һәм әлбәттә аның образда, Нурбекнең образы кытышкыч матур, гел төрле ул. Һәрбер клибында ул икенче төрле. Һәм күптән түгел аның яңа пластинкасы чыкты. Анда ул менә казак әбиләреннән җырлатып, казак әбиләреннән шундый элеккеге стильдәге җырларны яздырган иде. Бәлки ниндер микста ясагандыр. Һәм ул беләсеңме, Илгиз Шәһрәзиев кебек бөтен казак булган җырчылар белән аның фиты бар. Бөтен шуны ул менә шул аның аркасында, Нурбекнең ярткан аркасында мин калган казак җырчыларын белә башладым. Чөнки ул бик шулай җырлый. Ул аларда да шулай бит инде попса бар һәм альтернатива бар. Менә шул альтернативаны күбрәк үз итәм. Табигать ул альтернатива түгел инде. Альтернатива. Син өчен альтернатива, минем өчен бөтенләй шундый попса дип әйтмәсем, аңлаешлы, тыңларлык, матур җыр. Юк, ул бар бер альтернатива якынрак. Аларның менә бездәге кебек попсасы бар. Андый тыңламыйм, андый яратмыйм. Менә шул минем өчен попса. Яңладым. Исемнәрен хәтерләйм, мен плейлистка эләгәләр алар. Мен фотографияләреннән, йөзләреннән уже аңлыйм, что бу попса митем. Юк, туры килми. Молдоназар, кстати, бар, искитмәле. Казак музыкасын син миңа җибәрдең, син миңа аны ачтың. Бәтәш. Ул бит иң менә топ нейде? Иң популяр альтернативщикларның. Әйме, мин белмәгән, мин тыңламадым аны. Син миңа җибәрдең дә битем, бу да бар икән дип. Казак музыкасын шуннан башларга кирәк. Минемчә.
Дуслар, Туаттар милли проектларын болдыру жеңіл іш түгіл. Ләкин сіз бізге булыша аласыз. Сіздің үшін Бусида аккаунт аштық. Видео астында сылтама болашақ, шуннан узып, сіз бізге мәдди яқтан ярдәм ите аласыз. Қойнатма. Достар барлы сәлем, менің исемім Ләйлә. Сіз Қойнатма подкастын де қарайсыз, е тыңлайсыз, һәм біз бұл подкастқа шақырабыз сәләтле һәм белгілі шәхесләрне. Бұл проектны біз Болгар радиосы һәм Ями Music Label белән бергә эшлибез. Бүген қонақта бездә Зөләйха Камалова. Сәлем. Һәм ул безнең шагыйрә. Шагыйрә дип әйтмәс идем дөресен әйткәндә, мин үземне хәзер җыр текстлары язучы дип атарга яратам. Songwriter. Songwriter. Ну, бар бит шигырь була ичен башта. Шигырь бит инде ул. Шигырь тексты белән җыр тексты берникадәр аерыла. Чөнки син җыр текстын язганда баштан ук аны аңлыйсың, аерым әсәр булмаганын. Аңлыйсың аны ниндидер контекстта тыңларга кирәк икән, ишетергә. Син Нурихан Фаттахның оныгы. Миңа әни әйтте аны. Кызым, шуны әйтергә онытма, Нурихан Фаттахның оныгы булай булды. Менә бит Казанда бердән-бер кеше булган икән, син белмәгән. Мин беләдем кебек аны. Менә ничектер әни миңа әйттем дә, мин Зөләйха киләчәк менә фәлән фисмәтән. Менә шуны әйтте әни. Синең белән без танышканны хәтерлисеңдер инде, очрашуыбызны. Бик үк түгел. Ул әдәби суд. Булган. Аңа хәтле таныш булмаганбыз микән? Юк, мин бәлки булганбыздыр. Мин хәтерем начар. Ну, яра, минеке дә шул хәтле. Мин бер 10 тапкыр кешене күрмәсәм, мин аны истә калдырмыйм. Менә шундый әйберем бар. Чөнки танышасың бик күп кешеләр белән, мин уйлыйм, мин бу кеше белән бөтен бер кушында очрашмыйм инде. Дим дә мин хәтер исемен сорыйсың да сразу унутасың. Шул моментта онытам, йөзен онытам, кем икәнен онытам. Берничә тапкыр очрашканнан соң гына мин аны истә калдырырга тырышам ул кешене. Ләкин сине истә калдырдым әдәби судтан соң, чөнки минем өчен бу шок булган иде. Нигә? Чөнки шигырьләрең матур һәм миңа ятышлы иде, ләкин нишләптер абруйлы шагыйрьләр утыралар һәм әйтәләр, кыз кешегә андый шигырьләр язырга ярамый. Шулар арасында минем әти дә иде. Ну, алар үзләре дә шундый шигырьләр язганнар бит яшәгән. Нәкъ менә кыз кеше булган күрәм. Кешегә ярый дип әйтте. Мин Энче булды ул. Анда бит шул әдәби судны без инде шоу итеп төшерергә булган идек. Идел журналының ул шундый проекты. Һәм беренче тапкыр мин төшергәндә әйтәм, әйдәгез башта ясыйбыз подсъем. Әти, минем әтием синең адвокатың иде ул миме. Кем булган исән каршы чыккан? Менә хәтерләмәм ансын. Аны исеме ничек ул? Рифа Рахмат булмады микән? Шул булды, әйе. Һәм әтидән подсъем ясыйм инде, әти адвокат бит инде, әти сөйли инде. Менә мантыгын аңлыйм, аны билгеле шәхес буласы килә, шуңа күрә шуннан башлый да инде буланы да инде, шундый эротик шигырьләрдән башлый. Ләкин хатын кызга мондый шигырьләр язу дөрес түгел. Мин шулай микрофон белән утырам, әтигә әти шундый җимле әйтә дә, нәрсә дим? Димәдем, нәрсә? Синең әйтәм, ике кызың була торып, син шундый сүзләр әйтәсеңме, әйтәм, алай булырга тиеш түгел бит, син бит андай фикер йөртергә тиеш түгел, син бит кызларың бар. Менә без әтибен шулай спорлашып алган момент хәтерим. Син нәрсә дип уйлыйсың, менә ничек син үзеңне якларың? Минем өчен нинди аермасы бар хатын кызны ир кешене шул ук фикерне белдерергә хакы бар бит инде. Син хәтерисеңме ул юлларны? Менә кайсы юллар өчен сине анда судка биргәннәр? Бик үк хәтерләмим. Дөресен әйткәндә, ул әдәби суд безнең шундый Идел журналына промо шундый бераз гына акция булды инде. Һәм анда мин бердән-бер әдәби судта якланмаган кеше булдым. Чөнки син гаеп итергән. Чөнки син адвокатым минем әти иде. Ул да сиңа каршы чыккан. Юк, миңа калса, ул берничек тә минем кайфымны төшермәде. Язарга теләгемне бетермәде, мин аңа хәтта үк язмый башлаган инде шигырь. Но анда ниндидер булган синең каядыр кирип синавал түгел, ничек булсын? Ну анда обзар, отлар шундырак нинди. Шундый җирдә егет белән кыз бер-берсен яраталар. Анда юк шундый подробности дип әйтәм. Инде ачыктан ачык язылмаганда, анда символизм белән син җиткерәсең егет белән кызның якынлашуын дип аңлыйм мин аны. Ләкин шулда кешеләргә начар тәэсир иткән булып чыга. Юк, алай начар тәэсир иткәндер дип уйламыйм инде. Аны әйбәт кабул итүчеләр дә бардыр дип уйлыйм. Ягъни андай теге җәмәгатьчелек тарафыннан индер миңа карата начар сүзләр
булмады бугай. Комментарийларда. Сен кой калдырасың, кой чыгарасың, социаль шелтәләреңә. Шигырьләрне ме? Әйе. Мин аларны чыгардым. Без алны Идел журналының сайтына чыгардык, чөнки журналның үзенә аны чыгармадылар. Нигә микән? Ну, цензура. Әйе, цензура. Шунда менә шул оптырата. Хәзер син songwriter булып чыгасың, җырларга шигырьләр язасың, юллар. Кемгә яздың инде? Ох, мин хәзер инде 100дән артык җыр яздым булып чыга. Кайчакта сонарга тырышып карыйм, ләкин килеп чыкмый. Минем иң яраткан җырлар, язылган җырлар ул Амаш төркемендә. Практически bütün җырларда мин язган, мин бик горурланам. Аммажны бик яратам, аларның егетләрен бик яратам. Вот. Илгиз Шайхразиев белән без периодически җырлар язабыз, Ислам Валиев белән бергә. Мәсәлән, Ау җыры. Ул шулай бик популяр булды һәм радиода да яңгырады, Болгар радиосында бугай. Син сизәсең менә шундый менә текстларны язган кешеләрне, аларны яктыртып чыкмыйлар бер кайда да. Әйе, ул нормально. Ягъни без чит илдә дә ничек кем язганын белмибез, бездә дә кем язганын бик белмибез. Менә бирәләр бит премиялар ниндидер җырчыларга җыр өчен, алар чыгалар, алар ул премияларны. Һәм шул премияны алганда да күп очракта күбесе әйтми. Менә бу җырны бу язган иде, теге язган иде. Шул мизгелдә дә булса да, биринсин 5 секунд йолдызлыкны дип уйлыйм инештән нигә әйтмисең син аны дип. Ну, гомумән алганда, менә Илгиз Шайхразиев белән нигә эшләүше, чөнки ул салпы ягыңа салам кыстыру остасы. Ул һәр вакытта да сине әйтеп куярга кирәкмәгән урында бик оста. Тагын кемнәргә яздың? Тагын берничә попсовый җыр язып караган бар. Таткультлап кысаларында күп шактый гына җыр иҗат ителде. Шулай ук мин бик яратып тыңлыйм үзем яңадан ул җырларны. Шул тагын нәрсә? Тагын кемгә яздым? Тагын мин Джунга язырга телим. Һәм мин инде яза башладым, ләкин алар әле аның турында белмиләр. Хәзер беләчәкләр, карасалар бу подкастны. Кызык. Мин үзем әйтәм бит, Амажны да тыңларга яратам. Мин белмәгән имеш, әйтмәсәң, менә хәзер мин белмәем синең текстларның авторы икән. Әйе, тыңлап карагыз, анда кызык кына текстлар гомумән алганда. Син ничек каян табасың илһам? Ничек син әйтәсең? Бу группага языйм әле, Джунга язарга уйлыйсың син име, язгансыңдыр бәлки инде. Һәм ничек син теманы сайлап аласың? Джунга конкретно аларның музыкасын тыңлагач, башка җырларын тыңлагач, минем язарга теләк туды космос турында. Чөнки аларның шундый бераз космический тавышлары, һәм мин уйладым, буларга космик альбом чыгара кирәк дип. Һәм чыгара кирәк, аны мин язарга тиеш дип уйладым, һәм яза башладым. Инде 2 шигырь, менә текст яздым, әле җибәрмәдем аларга. Һәм мин синең күрәм инде Руслан белән, Ирең белән бергә һәм балагыз белән бергә йөрисез. Сез ничек шулай балагызны менә бу мөхиткә кертеп җибәрәсез? Ничек тәрбияләдегез балагызны? Шуны тыныч кына, тыныч дип инде кешегә комачаламыйча йөрергә менә шундый мөхиттә. Белмим. Юк, анда сер юкмы? Юк, ул шундый, ул тыныч, шактый. Аңа шулай ук музыка шул биергә ярата. Һәм шуңа күрә без аны ями мюзик концертларын алып барабыз һәм бергә бийбез чөйләп. Һәм син шундый тыныч әни, мин шок катам. Кайда йөреп китә балаң, син теге менә булат шуны әниләр куркып йөри торган. Син бу күз белән күрәсең, күз белән генә. Теге балаң кая йөргәнен. Ул кем беләндер инде биеп йөри, кем беләндер кочаклашып утыра. Менә Зөләйхага ничек рәхәт. Теге бала үзенә ниндидер кызыктау йөри. Мин ялкау әни дип әйтәм мин. Ялкау. Аның бит туктаусыз күп энергия китә. Оннан соң Казанда бит бигрәк тә шундый күп таныш булган урыннарда танышлар бик күп. Син бит эшлисең ул вакытта, кайсыр мизгелләрдә мин күрәм, син бала белән киләсең, кемнәндер интервьюлар алып бирәсең, ниндидер видеолар төшерәсең. Балаң яныңда каядыр йөгереп йөри, теге эшләүче әни булып чыгасың син. Мин тырышам инде, бөтенләй берне баланста тотарга. Нинди проектлар бар син тагын? Шул җыр язу белән мин тагын Идел журналында эшлим, Йортоставкада. Официально мин сайт редактор булып торам, ләкин Чынбарлыкта мин журналга материал язам. Һәм башка төрле проектларда катнашам.
Миндә фән рубрикасы бар. Мин бик ярата башладым фәнне. Һәм аны хәтта җыр язуда да куллана башладым. Ягъни, мәсәлән, мин физика турында бераз беләм, космос турында бераз беләм дә, һәм ул белгән әйберләрне ниндидер сәнгати образларда кулланам. Фән гомумән бик сәнгати әйбер булып чыкты минем өчен. Әнди фән кайсысын? Химия, Ну, мәсәлән, физика? космос. Космос. Яки физика. Мәсәлән, һаваның авырлыгы. Син белгән һаваның авыр икән шун барыкта. Ничеклы килограмм. Оснып торамын да. Бик күп шун барыкта, бик күп. Без аны сизмибез, ичинде гравитация булганга, менә сезгә без аны Юк, сизмибез. гравитация аркасында түгел, беренчедән басым аркасында. Без аны суның нинде күрәбез, өслегендә күрәбез. Анда да бик каты түгел шикелле ул. Шун барыкта ул бик зур басым. Без бары тик күнеккәнгә күрә генә аны сизмибез. Син физиканың фәннән нинди телдә өйрәнәсең? Мин ешрак шул научно-популярный әйберләр укыйм яки карыйм. Нинди телдә? Рус телендә. Рус телендә. Син юкмы шундый теләгең, бәлки татар телендә табырга андый материалларны? Ул конкуренцияны җиңмәстер, күрәсең, инде рус телендә һәм инглиз телендә булгач. Аларны җиңелрәк табу. Һәм шуңа күрә мин бер яктан бик яратып эшлим ул эшемне. Идел журналдагы. Но икенче яктан миңлем бу әйберләрне бит инде табарга була дип. Шуңа күрә мин хәзер уникальныйрак, кызыклырак галимнәрне табарга тырышам Татарстандагы. Мәсәлән, бәлки без якындагы арада бер егет белән әңгәмә эшләрбез. Ул йолдыз ачкан. Йолдыз ачкан? Ул Татарстаннан. Ул татар һәм ул татарча сөйләшә. Андый кешеләрне табу шундый авыр. Алар мөгаен бардыр. Бар, ничә без аны табамыз? Әйтәм бит, без кунакка чакырабыз кешеләрне, безнең беренче иң зур проблема, мәсәлән, Амаш егетләрен чакырырык без. Безгә язалар, чакырыгыз егетен. Чакырырсың син аларны. Алар сөйләшми дә татарча. Ну, Динус сөйләшә башлады инде хәзер. Чакырырга була. Аның белән бик күңелле булыр. Беләм, күңелле кеше, енді зак сөйләшә алмыйлар барыбер егетләр, кызлар. Күбесе бик сәләтле, чакырасы килә, ләкин шундай татар телләре сай булганга күрә, алар белән авыррак. Анысы бар. Без җырчыларны, артистларны беләбез, менә фән кешеләрен белмибез. Чөнки без Идел журналы редакциясе белән уйлаган идек, менә кемне алырга була, кемне чакырга була. Безнең бүтән тышлыкларда я җырчы, яки актер, яки тагын шундый сәнгать белән бәйле бик фән белән бәйле кешеләр юк икән. Беренчедән алар үзләрен чыгармыйлар, күрсәтмиләр һәм белдермиләр. Алар утыралар үзләренең лабораторияләрендә, каядыр име. Аларны чыгарыр өчен эздәп йөрү кирәк, шүпләп йөрү кирәк, каяндыр. Бәлки безнең кызыксынуыбыз да җитеп бетмидер бу өлкәләр белән. Без ничектер бер якка таба юнәлгән. Бәлки ул начардар түгелдер. Теге бер әйберне идеальнырак эшләргә тырышасың, ләкин шул вакытта башка әйберләрне сизми каласың. Менә мин кичәгенә әйтеп сөйләшкәнем, әйтә менә шундый журналист, кече журналист бар, шундый кеше бар дип миңа сөйләйин димме. Мин белми аны халык. Бу бит инде менә ул эшләгән ничә еллар буе, ләкин аны халык белмичә, истә калдырмыйча ул китеп китер, үлеп тә китергә мөмкин. Андый әйбер минем өчен бик авыр кабул ителә, чөнки ничә без шәхси брендны үстермибез. Рәмзия Ризвановна белән шуны сөйләшкән идек. Мин бөтен подкастларны карыйм. Мин һәр цитатлар биреп утырам. Чыннан да безне карыйсың. Мин карыйм һәм комментарийлар калдырам һәр вакытта. Сен күрдеңме? Мин сиңа җавап бирдем, рәхмәт. Кызлар, сез ут дип яздың син. Менә әйтәм, әтигә әйтәм, менә әйтәм, син ничектер үзең сизеп алгансың, шәхси брендны эшләргә кирәк икән. Мәсәлән, әтинең теге якорь дигән әйбер бар, аның якорьны аңлыйсыңдыр инде, име? Истә калдыра торган әйбере. Ул якты төрле төстәге галстуклар киеп йөри. Менә шуның өчен эшлим аны. Ул аны белмичә, теге сизмичә, аңламыйча, интуитивно аны эшләп бара. Ул бер әйбер әйтәм. Анасым әйтәм, син социаль челтәрләрдә көн саен кемнеңдер туган көне яки ниндидер даталар турында язып барасың. Бу теге Минихановның исәнмесез кебек. Шактый актив алып бара дип әйтәм. Юк, менә активлыктан түгел, бер үк әйберне даими рәвештә зак эштә баргачтан кеше уйлый башлый, ассоциация барлыкка килә. Аха, ләйбкә кирип чыгыйм әле, карыйм әле, кемне куйган микән ул бүген дип. Менә. Теге Миниханов исәнмесен куйып бара, ничә еллар буе инде без аны хәерле иртә без аның зданиесен күрәбез дә, бит аңлашыла. Бу теге манзараны күрәбез дә инде. Аның тәрәзәсеннән, чөнки бу личный брендның, шәхси брендның бер өлеше. Калганнарга да бәлки мәктәпкә кертергә микән, я университетка кертергә микән, шундый дәресне кыскача гына курс. Шәхси бренд ясау дәресе. Әйбәт булыр. Бер кемгә дә кылмаучы уламас. Бүтән кешегә. Син куймыйсың икән социаль челтәрләргә үзеңне, димәк син юк. Хәзер вакытта шулай.
Минем ничектер кул җитми социаль җилтәрләр белән шөгыльләнергә. Кул җитми һәм үҗәтлек җитми. Бәлки без миңа бик күшәйтә. Мин моны булдыра алмыйм, мин моны эшли алмыйм. Чөнки мәйтәм син аудитория белән аралаша белмисең. Аудитория белән аралаша башласаң, ул сиңа үзе әйтә башлый нәрсә куярга. Үзе әйтә, куй, пожалуйста, әйдә чык инде, әйдә бу эшлә инде, әйдә моны эшлик, әнә моны эшләп карамадыңмы әле син дип, сиңа үзе әйтеп тора. Җиңелрәк була. Әйе, һәм син, булар мине көтәләрме? Мин кирәкме кешеләргә дип син үзең чыга башлыйсың. Шуңа күрә әзрәк кенә көтәргә кирәк, аудитория сине үзе күтәреп бери башлаячак. Шундай моменты бар. Таный башлаганнарын көтәргә кирәк дисең дә. Таный башланды, ярата башлаганнар. Яратмасалар. Ну, барыбыз да яхшы кеше инде без. Шулай инде. Асыл ярны куйсаң, бик күп нәҗиям, теге асыл ярны минем кызым. Бик күп реакция килә. Нәрсә дип уйлыйсың? Харизматичный, в общем-то. Бөтен кеше бала ярата. Бөтен кеше дә түгел. Ну, менә күп очракта, менә куеп кара, карт әбиеңне, я әбиеңне, социаль җитәрләргә нәкъ шулай шундый реакция. Чөнки кеше үзен шунда ассоциациялый, үз әбисен искә төшерә. Яки баласы булмаган кеше, минем дә шундый бала буламыни, мин дә шундый харизматичный бала булырга мөмкинмени дип сөенеп, ул да сиңа шуңа күрә лайк, комментарий калдыра. Без улайгачтан әзрәк кенә инде кешегә кызык булмый башлыйбыз. Я картайырга кирәк. Я мәңге бала булып калырга кирәк. Теге Шнурның, Ленинградның солисты, аның шундый шигыре бар. Балаларны рәттән тапмагыз, балаларыгыз лайкларны әзрәк җыя башлагачтан икенчесен табыгыз дигән юллары бар. Я әйтәм, менә ул аңлаган аны әйтәм. Качан икенче баланы табасыз? Сорама. Бик миннән теге бөтен туганнарым сорый инде. Бөтен түгел, әни тапмады. Малай кирәк, Русланга малай кирәк. Диләрме? Әйе, ул да шулай дип әйтә. Ул синнән көтәме? Ул миннән көтә. Минең бер да шортлар куйган идем, ул бөтен шортларны үтәде инде. Мин сузам. Чөнки мин ял итәм әлегә. Һәм миңа менә яңа гына әнилек ошый башлады. Башта шамаган име? Юк, ул бик күңелсез. Минем өчен. Сөйләп җибәрәм менә бу эшне. Нәрсәгә? Чөнки миңа гомумән алганда, мин балалар яратмый торган кешеләр исәбенә керәм. Миңа гомумән алганда бөтен балаларга да барыбер, бик яратмыйм балаларны, үземнекеннән кала. Әлбәттә. Менә шуңа күрә теге бала кичкенә булганда ул сөйләшми дә, аның белән бер нәрсә турында сөйләшеп булмый, бер нәрсәне дә эшләп булмый, теге ятканда гына инде. Йоклатасың, тургызасың, ошатасың, йоклатасың, тургызасың. Һәм бу бик күңелсез. Һәм шул вакытта син ирекле түгел. Әйе, ирегең югала. Әйе. Менә бала тапканнан соң депрессия була диләр өчен хатын-кызлар. Булдымы ул син сиздеңме? Юк, миндә бернинди дә депрессия булмады. Мин ниндидер теге бераз гына гормоннар тәэсирендә үземне шактый әйбәт хис иттем. Һәм мин пандемия вакытында бала таптым, һәм без табигатькә бик еш чыга башладык. Ул вакытта без Питрәш ягында Царёвда яшидек, һәм мин изоляцияда калдым, чөнки Царёва ул шундый аерым шәһәр шикелле. Аннан Казанга барып җитү шактый авыр. Шуңа күрә без мәсәлән Асыл яр белән Бәлидрем дә слинкка һәм без велосипедта җиләк җыярга чыгып китәдек. Шундый кичкенә вакытта. Бәхетле булып сизгәнеңме соң ул вакытта үзеңне? Хәтерләмим. Ул вакытны хәтерләмим. Әйедер. Менә шул моментларны әйгә кайткач, инде ниндидер рутинага баткач, бик үк түгелдер. Ләкин бәхетсезлек менә ул үзеңне туктаусыз бәхетле итеп хис итеп булмый, шулай ук. Бәхетсез булып алырга яки туры вакытта гына син аңлыйсың, менә бу вакытта мин бәхетле булганмын икән дип, теге әйтәләр бит шундый риваят бар. Кыл ләккән икән карапка, һәм шуңа курыккан, кычкыш курыккан инде карапта йөзәргә. Һәм йылый икән, үкрәй икән, яңадан кайтарыгыз мине җиргә дип инде йылый икән. Һәм моны тотканнар да диңгезгә атканнар. Бу бата башлаган. Моны чыгарганнар да монда шундый рәхәт икән. Ансыз теге әзрәк кенә сизеп алырга кирәк, үзеңне бәхетсез итеп, бәхетле итүне сизеп алыр өчен, тыйыр өчен. Юк, бәхетсез дип хис итәргә кирәк мин үзеңне. Бары тик үзеңне туктатырга кирәк һәм тирә-ягыңа карарга өйрәнергә кирәк. Мин аңладым, минем өчен бәхет ул сизү. Тормышны сизү. Кайчакта син аны сизми башлыйсың. Нәрсәдер күп нәрсәдер эшләргә туры килә дә, тегендә барасың, моны эшлисең, сизми башлыйсың. Ашарга да пешерергә кирәк, баланы да сөйләштерергә, карарга кирәк, аралашырга. Һәм аннан соң мәсәлән чыгасың, эшкә барганда иртән, әле анда кояш чыгып килә,
кыш көне булса инде. Һәм карыйсың, каргалар өчен һәм синең музыкаң уйнаганда казах музыкасы бик туры килә бөтенесе дә һәм син сизәсең тормышны һәм ул бәхет. Хәзер син кайсы якта яшисең? Мин хәзер без Сталинка сатып алдык Казан үзәгендә. Мин бик канәгать. Яшь гаилә ипотекасы белән. Юк, ипотекасыз. Шагыйрьләр шулай укшаш димме? Рәссамнар нәрсә булды бу? Налоговый караса юк. Без беребездә артык күп акча эшләмибез. Без экономиктә беләбез. Акча җитәс. Ие. Менә бит. Син һәм әтәйнләр ярдәм итәләр. Курс ашырга кирәк, ничек экономия итәргә. Ничек итеп бәхетле итеп үзеңне сизергә. Менә хәзер бит инде кыш урамда. Һәм ничек син менә шагыйрь буларак, шагыйрә буларак, җыр язучы буларак илһам табасың менә мондый сырлыкта? Бу бик мин менә шигырьләрне язмыйм хәзер. Чөнки шигырьләрнең кирәген тапмыйм кешегә. Кеше укымый. Кеше укымый. Мин беләсеңме нинди критерий таптым үзем өчен нәрсә кирәк? Мин нәрсәне үзем потреблять итәм. Шул кирәк һәм нәрсә өчен миңа акча түләләр, шул кирәк. Шуңа күрә җырлар язу бер яктан миңа аның өчен акча түләләр, димәк ул кемгәдер кирәк, һәм мин үзем тыңлыйм, димәк ул кирәк. Шигырьне мин үзем укымыйм, һәм миңа аның өчен акча түләмиләр. Шуңа күрә мин аны язмыйм. Соңгы мәсәлән шигырь китабын алганың бармы син кашан булса да? Мин Разил Валиевны укыйм һәм Равил Файзуллинны укыйм хәзер. Равил Файзуллинны мин эш буенча укыйм. Аның кызык ниләре бар. Мин аны электр алам. Ничек? Алымнары кызык. Алымнары да түгел инде. Аның ниндидер яшьлек вакытында язган әйберләре кызык кына. Кызык кына булып тоела миңа. Чыннан да бит шигырьне ничек без мәктәптә укыйбыз да, ятлыйбыз да, име? Балалар бакчасында ятлыйбыз хәзер асылар белән. Анасын кирәкми булып чыга башлый ул, име? Ул кирәкми дә түгелдер, бәлки ул кемгәдер кирәктер, ләкин миңа түгел. Гафу итегез. Мин әтигә кирәк кайтам инде. Әти дә бит үзе шигырьләрен кайчак чыгара соцсетьләргә сала. Һәм аннан соң нинди булса да Разия ханым яки нинди булса да Ыркыя апа утыра үзенең авылында һәм әтигә җавап итеп шигырь яза. Менә шулай эшли алам мин, кстати. Җавап итеп. Әгәр дә күңелгә тия торган булса, җавап итеп язарга була. Булай менә тик кенә барасың һәм анда син ниндидер кар кисәгенә басасың да ул синең йөрәгең кебек ватыла да һәм син шуннан шигырь язасың, анда минем белән бик сирәк була. Мин шул комментарийларны күрәм дә әтигә әйтәм. Әйтәм, син төне буе язып чыктыңмы, әйтәм, бу шигырьне. Бәлки төне буе түгелдер, берничә көн язгансыңдыр, әйтәм, язып сызып, һәм ниндидер апам әйтәм, секундында, әйтәм, синнән дә озынрак шигырь чыгарып сала. Бу нәрсә, әйтәм, бу ничек моңа кабул итеп була? Теге шагыйрьнең йөрәге әрнеме менә мизгелдә. Әрни димисең? Әрнеме диме? Юк, ала бит безнең җавап бирергә курка генийлар. Бәлки аңа авырдыр инде ул. Бәлки ул уйлыйдыр инде. Нигә син миңа шулай язасың инде? Мин бит инде тырышып язган, ә син монда беренче килгән уйларыңны салып миңа монда. Аның бит сыйфаты да төрле, алар төрлечә тәэсир итәләрдер мөгаен укыган кешегә. Ә син үзең укысыңмы шигырь? Минем шигырь китабы бар үзем белән, мин йөртәм аны. Һәм күңелсез булган мизгелдәрдә бер-ике юлны укыйм. Укасың. Ул кызык сборник, мин яратам. Ул СССР вакытындагы бүтән булган союзный республикалардагы булган шагыйрьләрнең әсәрләрен татар теленә тәрҗемә иткәннәр дә. Бәлки ул китап миндә дә бардыр әле. Кичкенә генә ул китапчык шундый. СССР, дружба народ, ничек шул атала инде ул. Һәм анда Зөлфәтләр тәрҗемә иткәннәр, Роберт Миннуллин тәрҗемә иткәннәр ул шагыйрьләрне татар теленә. Һәм миңа шунысы бер ошый. Миңа ниндидер эстон, ниндидер якут, казах шагыйрьләрен мин татарча укыганны, миңа шуны сокландыра. Һәм ул әлбәттә СССР чорында нинди шигырь язганнар инде. Ленин яхшы, без әйбәт, син тегендә, мин монда дигән. Ләкин барыбер мин минем кулымда ниндидер тарихи кисәк. Ул яктан кыйммәте бар шунда. Мин шуңа аны үзем белән йөртәм. Йөрисең дисең, Ями мюзикның концертларына? Барысына да йөргә тырышам. Кемнәрне яратып тыңлыйсың? Миңа һәрберсе дә ошый. Кәефкә туры килергә тиеш инде ул. Мәсәлән, Илгиз Шайхразиевның харизмасы ошый миңа. Һәм аның бүтән стильләрдә дә җырлый алуы ошый. Гауганың әдәбият ягының сүзләре ошый. Ул шуннан да бик аларга кем яза?
Үзе язал? Аскар үзе. Ие, ул шагыйрь, шәпшин шагыйрь. Джунаның теге бераз гына трансқа китәргә кирәк булган вакытта тыңлыйм. Назым ашу килгәндә. Мен Назимны ярсырга кирәк булганда, мен тыңларга яратам. Үзен кайчакта өйдә кат итеп кычкыртып куябыз да һәм бик катына кытырып алабыз. Теге энергияны чыгара кирәк булганда. Негатив һәм позитив энергия. Ул да бит шагыйрь. Ие. Аны нәкъ менә шундый кырыслыгы өчен һәм шундый кискен булу өчен яратмыйлар, ләкин чын барыкта, әгәр дә укып карасагыз текстын яки текстын тыңлап карасагыз, ул бик кыйммәтле текстлар. Әнигә күрсәткәнем Назимның теге чыгышын. Абау, ди кытышкыч митем. Хәзер мен моны карадың мәйтем. Хәзер мен текстын бирәм мәйтем. Моны текстын укып кара. И тексты шуй әнигә. Ләкин менә шәрә чыгып, теге кызылга батып, нидер балаклавалар кию. Миңа менә киресенчә аның тулы образы шу, ягъни шигырьләре дә шундый булуы һәм кыяфәте дә шундый булу, туры килүе. Гомумән алганда аның бит текстлары да бик критичный дип әйтик инде. Һәм ул бик ихлас булып тоела миңа. Чөнки мин аның мәсәлән кайбер җырларында сикергәли җылыйм концертында булганда. Чөнки ул чыннан да җылыта торган, күңелгә тия торган текстлар. Утфестта булганда, Шалдагы Утфест, Назим кирип китте гримеркага. Назимны белгән кеше инде белә, ул шундый тыныч. Ул киресе усалның. Чын вакытта. Кирип китте ул гримеркага. Мин сәхнәгә чыгып, хәзер сезгә чыгачак монда усал дидем дә, төшсәм гримерка анда усал тора. Мен шухал куркып киттем. Назым тора, усал тора. Инде усал тора, аңлыйсыңмы? Ул шундый үзгәргән. Образга кергән. Бер 10 минут эчендә ул инде үзенә инде рәсемнәр саган тәненә, һәм ул икенче кеше. Бу ул гаҗәеп бер нәрсә. Шуңа күрә әйтәм бит, без аны менә чакырасыбыз килә, бер караганда подкастка. Ләкин ул интервьюлар бирми. Ансы да бар, ләкин мин аның бер уем бар, фикерем бар. Ул образыннан чыгуын курка, кеше аның образыннан чыкканын белсә, ул икенче икәнен белсә, күп кеше, бәлки аларга да шундый, ул мондыймыни, ул шундыймыни. Мин калса, аның куркырга кирәк түгел, аны бит инде сценический образ икән, барыбер кеше аңлый сәхнәдә шулай итеп күргәч. Без бик кызыксынабыз, бөтенебез дә Илдил журнал редакциясында бик көтә. Аннан берәр ди җавап безгә сорыйбыз. Мин яздым, һәм иң кыска җавап булды ул. Дип юк, кырч. Юк, кырч, юк, короче, юк, кырч. Бетте. Шуның белән шу. Митәм ярар кеше әзер түгел. Син әзер түгел. Син әзер түгел. Шулай дип яздым сандан соң. Шулай дип яздым, син әзер түгел. Юк инде. Мен теге шакырга куркып та яздым, күзен йомып. Ансы бар. Һәм без син белән әзрәк кенә сафлык турында сөйләшеп аласы килгән, синең белән сафлык сүзен мин шәп сайлап алдым сиңа менә бу темага. Чөнки син чыннан да менә үз шигырьләреңдә бу тема барыбер аңкый кебек. Ничектер син аны ничектер шундый мен бәлки ул сүзне дөрес аңламыймдыр. Син ничек аңлыйсың ул сүзне? Нәрсә ул сафлык? Мин дә ул сүзне аңламыйм дөрес. Менә шундый чисталык, аклык, паклык. Минемчә бу сыйфат күбрәк Сәйдәгә туры килә. Саф. Сәйдә җырчыгы әйтәсең. Мен аралаштым бит, юк бит. Юкмы? Ул шундый монтаж булып чыкты. Син карамаган бер подкаст мен карама. Кайтам да карыйм. Шуңа күрә аңа образы чыннан да сәхнәдәге образы сафлык туры килә чыннан да. Ләкин ничектер мин сиңа бу тема сөйләшәм килде, чөнки без хәзерге вакытта бу кимеп бара кебек. Менә сафлык, чисталык, гадилек. Сиңа ошамый? Ошамый түгел. Ул бераз гына табигый түгел кебек миңа сафлык. 200лек кебек тоеласың. Юк, 200лек түгел, нәкъ менә табигый түгел. Ягъни татарлар үзләрен ниндидер саф фәрештәләр кебек күрсәтергә телләр һәм табигыйлыгын югалталар. Һәм телнең дә шул исәптән. Мәсәлән, теге ниндидер чит телдән сүзләр кертмәскә сөйләшергә тырышалар. Чит телдән сүзләр кертмәскә тырышалар телгә. Ул бит табигый процесс. Безгә кайчакта кирәк кертергә. Мәсәлән, мин Кытайда булдым, Кытайлар кертмиләр.
икенчесе. Әйе, ләкин Қытайның аларның культурасы башка, алар изоляцияда яшиләр. Алар инде бик күп гасырлар бу изоляцияда яшиләр. Һәм аларның ул табигый яктан да изоляция һәм культур яктан да изоляция. Без изоляцияда яшәй алмыйбыз. Мен анда булганда Макдональдска барасы килгән. Мин бит инде белмим Кытайча. Анда Макдональдс юкмы? Бар анда Макдональдс. Бар, мин бит аны күрәм. Бар ул. Мин таксистка әйтәм, Макдональдска хәтик алып барызы мине дин харыш. Макдональдс ди миңа. Ул оңашлы торган сүз бит инде. Таксистка син бирәсең юнәлеш Макдональдсын. Ул аңламый. Мен әйтәм, ярар, ясыйм мөхәррифен. Нә бит? Логотипын ясадым да мен әйтәм, ди бу мине. Метрога алды алып. Икенче төрле сүз белән әйтелә икән аларда. Юк Макдональдс сүзендә. Аларның менә бу неймингында үзгәртәләр икән алар. Әйе, бәлки ул әйтелү авырлыгы белән бәйледер. Нәкъ менә теге Макдональдс сүзен кертмәс өчен түгел. Ни аңламыйча бөтен брендларның да алар тәрҗемә итәләр үзләренчә. Бәлки. Менә уйлап кара, ничек алар кертмиләр. Менә бездә бит компьютер сүзен ничек тырыштылар. Бәсен инде компьютер сүзен санак. Санак, билге саяр. Әллә ничек топтар. Керми бит инде ул, керми обиходка. Без аны ничек тырышсак та вертолет борголак, мәсәлән, сен аңлаймы борголак дип әйтте. Әйе, минемчә дә шулай. Ул ниндидер менә ясалма, сафлык бик әйбәт әйбер түгел кебек. Һәм бөтен әйбергә дә кагыла инде ул. Миңа бу мәсьәләдә Рабит Батулланың позициясе ул шундый табигый, ягъни ул үзен ниндидер аксакал теге, ни аксакал бик изге аксакал иттереп күрсәтмәгән, татуировкасы да бар мәсәлән. Һәм ул шундый бунтарь булган, һәм хәзер дә качакта бунтарь сүзләр әйтеп куя. Ятсыз мәкаләләр сөйли. Мәзәкләр. Нинди мәзәк сөйләгәнең бар сиңа? Менә ситуацияга бик туры китереп сөйли дә ул, аны булай аерып кына контекстан әйтеп тә булмый. Урында конкретно миңа түгел инде. Урында сер әйтеп куя да диген. Әйе. Әйтеп куярга мөмкин. Менә нәсәт сон тел буенча. Мәсәлән, мин беләм, менә Нурбек тә Байбулат белән оралашам. Алар нинди булса сәер әйтеп куялар да, нәсә сүзем бу. Зажигалка диләр алар миңа. Мен сез каян уйлап таттыгыз, ул сүз юк. Без гомер буе шул сүзне әйтәбез диләр. Мен булмаган сүз. Әтиша дип әйтте, әтиша тәрҗемә итте ди. Әйе, аларның әтиләре рофлит иткән ахрысы. Бәлки рофл булгандыр. Но аларда менә бар ул. Бу бер генә теге сиңа үрнәк әйттем мин. Алар күп сүзләрне кулланалар, булмаган. Ну бит һәрбер гаиләдә шундый әйбер бар. Мәсәлән, без спагеттины асыл ярыккасында сызыклы макарон дип йөртәбез хәзер. Ул уйлап тапкан әйбер сызыклы макарон. Шулай кала ул дигән. Ул хәзер шулай булачак безнең нәселдә. Булай борынгы заманнардан сызыклы макарон ашаганнар. Булай сиңа хәзер бу чыга бит инде теге батулалар арасында йөрисең син. Син кирдеңме союз язучылар союзына? Юк. Керәсең киләме? Юк. Ничек? Нәрсәгә? Мин язучы дип, нидер премиялар, нидер командировкалар. Язучы булырга кирәк бит әле, мин хәзер менә шуның белән шөгыльләнәм инде. Мин проза язарга ияләштем. Чөнки мин үзем проза укыйм. Һәм миңа проза өчен түлиләр. Татар телендә язасың инде. Әйе, теге журналга да бастырган бар, аның өчен күпмедер акча килә дә, я ниндидер конкурска җибәреп җиңәсең дә, һәм менә бу кирәк икән дип уйлыйсың. Хикәяләр нинди теге хикәя булып инде, романнар түгелдер әле. Юк, хикәя. Нинди стильдә, нәрсә турында? Бу мин параллель дөньяларны яратам. Фрактал. Фрактал. Онда да фрактал була. Әйе, фэнтези, ягъни менә шүрәлләрне, төрле җин пәриләр, убырлар. Менә шуларны үзебезнең дөнья белән бераз кисәштереп, һәм бераз гына сатирический әйберләр язам. Комментарийларда калдыра алам ссылка. Әйдә, калдыр. Мин укырым. Чөнки беләсеңме нәрсәгә сорыйм мин? Мин үзем татар телендә укымыйм хәзергә әдәбиятны бөтенләй. Мин дә татар телендә укыйм. Син мин укыйм дидем син, мин укыйм дидем. Мин шит телләрдә укыйм. Шит телләрдә укыйм. Юк, татар телендә дә укыйм. Эш буенча. Юк, эш буенча түгел. Кайчакта эләккәндә укыйм. Мин теге алай махсус нәрсәндер конкретно укыйм, нәрсәдер эләгә, шуны укыйм. Ну, ешрак урысча эләгә инде. Шуңа күрә төркчә, урысча эләгә. Шуңа күрә шуларны укыйм. Мин менә күптән түгел генә укый башладым, теге басым ясап, татар телендәге булган теге Джек Лондоннарны, аннары да Бальзакларны таптым, әтидән алдым библиотекадан. Һәм мин аларны укыйм. Нәрсәгә дигәндә, чөнки менә бу подкастны алып башладым. Алып бара башладым. Чөнки менә
керек, ул хәзерге вакытта миңа тагын да күбрәк сүздә, тел бойлыгын арттырырга. Татарча укыйсы килми, татар авторларын укыйсы килми. Ни өчен? Белмим, менә шундый блок тора минем. Менә миндә дә шундый хис бар, ләкин чынбарлыкта алар начаррак түгел дөнья әдәбиятыннан. Шулай ук теге әйбәт әсәрләр бар. Алар бит шит ил әдәбиятында да шулай. Теге бер язучының бер әйбере инҗе бөртеге була. Һәм бездә дә шулай инде. Бөтенләй бер гениаль булмаска. Бармысың шундый менә кемдер топ ясасын миңа әйтсен иде, менә монда хәзер. Әйдә ясыйбыз үзебез. Onun için okurga gerek bit. Top yazar için okurga gerek. Максатларга бәйле, мәсәлән, синең әгәр дә рәхәтлек өчен укыйсың килсә, ягъни син укыйсың һәм сиңа рәхәт, ләкин син сюжетны истә калдырмаячаксың. Укыйсы килмичә укыйсы килә минем. Аңлыйсыңмы? Менә теге мин үземә куям, ничә укыйм мин. Иртә белән куям 10 минут, уянуга телефонны алмаска мен китап ята. Мен куям телефон аласы була инде. Таймер куям 10 минутка. И троски мен тен иренә, мен яра иренеп ятсын, 10 минут укыйм. Мин уянырчы. Уянырчы. Яңадан йоклап китәсең китап өстенә. Юк, менә укыйм, именно таймер булганга аркасында гына укыйм. Булай таймер булмаса, беренче битендә үк ябып куйырым, алып куйырым. Юк, менә шундый теләк укырга. Non-fiction урыс телендә булса яки, мин күптән түгел укыган, менә бер төнне буе укып чыккан мин Мэтью МакКонахиның автобиографиясын. Менә миңа ул ошады. Үзлеп булмый инде, менә кызык. Әйдәгез комментарийларда язып калдырыгыз, сезгә татар әдәбиятыннан нәрсә бик нык күңелегезгә кирип калган, нәрсәне укырга безгә. Әйе. Мин мәсәлән шуны әйтә алам, Мөхәммәд Мәгъдиевның менә әсәрләре, син аның нәрсә турында икән хәтерләмисең, абсолют рәвештән дә бернинди дә сюжет юк кебек тоела миңа хәзер. Ләкин аны укыйсың һәм сиңа укырга рәхәт. Аның я фонетикасында микән эше, яки ритмында микән һәм син укыйсың шулай. Галимҗан Гыйльманов бар, мәсәлән, ул шулай кызык әйберләр китереп чыгара. Мөхәммәд Мәгъдиевның без 41 ел балаларын укыганны хәтерлим. Нәрсә турында ул мәсәлән? Бөтен кеше уйлыйм, 41 ел дигән укыгачтын, сугыш турында дип уйлый бөтен кешеме. Мин дә шулай уйлаганым. Алдым да бит авыл егетләре турында. Рәхәт, мин анда урын белән хәтерлим, теге карга ятып йоклыйсым килгәнеге дип әйбер дигән моментларын, дуслар белән уйнашканнарын, андый моментлар әйшендә просто менә тасвирлау гына ул. Тормышны тасвирлау. Шулай тагын укыла торган әйберләрдән над пропастью варжы бар. Алар менә ул яктан ошаганында бер нинди сюжет юк шикелле. Сен нәрсә турында икән аңлата да алмыйсың, ләкин сен аны укыйсың һәм шундый пространс хәленә керәсең. Янды бар. Менә әни минем укып бара. Безнең яңа чыккан китапларны, әсәрләрне, аның шундый бар, теге скорочтение, тиз укый торган гадәте, ул яхшы тиз укый. Һәм ул миңа әйтә, Ләйлә, моны укысам була, моны укысам була. Әнидән топ шиттергә була икән. Менә хәзер аңладым. Чөнки миңа әнигә теге тыктыра Эркәйлә буйның китапларын. Безнеңчә инде проблема әле. Мин аларны беләм бит. Мин аларны беләм. Һәм синең абстрагироваться итеп булмый. Булмый. Мен әйтәм бит, минем дус кызларым подкастны карамый, яки мин эшләгән әйберләрне эшләми. Чөнки алар мине икенче яктан белгәнгә күрә, аларга менә бу минем тормышым кызык түгел. Шундый моменты бар. Гәрчә киресенчә булырга тиеш кебек, әйме? Әйе, сине көтәсең. Менә ярый, мен хәзерге яңа дус кызларны таптым мин. Безмен эшләдем мин. Миңа 36 яшымда мин аңладым, мин бер дус кызым юк икәнен аңладым. Бер мизгел. Мине дә шулар исемлегенә язып куй, пожалуйста. Синдә юк ни? Юк, мине бар, мин синең дустың буласың килә. Син мин? Ой. Комментарийларда язылсыз. Кемне бу исемлеккә өстергә? Мин бер дус кызым юк. Шуннан һәм мин элеп куйдым, менә бер теге элемтә дип бер сообщение. Мәйтәм, ошам чат, аның атамасы песочница мәйтәм. Элек хәтерисезме, элек утырадык әйтә, давай дружить. Әйдә дус булыйк, дидек, и дус буладык мәйтәм. Чебурашкадагы кебек. Һәм шунда кирип тулды бер 70 кыз. Утырдык да әкрен. Менә хәзер анда 16 гына кыз калды һәм без бик якын дуслар. Сез аның алар белән күрешәсең син? Мин хәзер Казанда яшәмим, но Казанда яшәгәндә күрешәдем. Менә хәзер дә мин килдем менә берничә көнгә генә, берсесе килеп өлгерде, мине күрер өчен. Булай без аралашабыз көн саен ул чатта һәм анда бу там бер кыз күчеп китте икенче илгә, ләкин без барыбер менә үзебездә шунда ярдәм табабыз.
аралашу Сез хатын. нәрсә турында, теге тормышта нәрсә булганы? Әйе, нишләдең, нәрсә ошадың, нәрсә булды, нинди авырлыгың бар, эштә нәрсә эшләдең. Менә шундый бөтен әйберне белеп барабыз. Берәрсе әйтә дә, вот мине ул анда мин аның белән ачуланыштым һәм сез Сөйле, әйдә сөйле, ул сөйли, без аңа язабыз, әйдә булай тегеләй иттереп. Менә шулай хатын кызларның менә дуслыгын үзәк кенә капладым, менә бушлыкны үземнең. Мин бит белмәйм, мин бит дус. Чип кеше аны әйтми. Шулай әйтергә кирәкме? Дус булабыз. Әйдә дус булдык дип әйтәшнән дә. Менә шуңа күрә мондый практика булырга мөмкин. Чыннан да дустыгыз булмаса, ачтан-ачык әйтергә кирәк икәнен, курыкмаска. Хәҗәп бик гади, ләкин шундый өстә яткан хакыйкать булып чыга. Менә һәм менә ул кызлар әлбәттә хәзерге вакытта мин күрәм аларны комментарийларда калдыралар подкаст астында. Бустида безнең Бустида аккаунт ачылды инде. Бустига да акча җибәрәләр. Менә бит менә андый дуслар булырга мөмкин имени. Бер-безгә ярдәм итә торган проектларда. Теге дусларыңны нишләттең? Язылмы торган. Беләсеңме, мин шундый үпкәләүчән әйткән, мин шундый гафу итә белмим. Ниндидер дөрес эшләмәгән әйбер эшләсәләр, мәсәлән, берсесе иренә хыянат итте. Име? Һәм мин әйтәм, ничек мин хәзер аны иренә күзенә карарга тиеш? Нигә син мине үзеңнең сообщник иттең? Дим мин аңа. Аерылышам дисә, мин китмәсем, мин аңа дус булырмын, мин әзер, мин синең ярдәм итәм, әйдә, китергә әзер икәнсең. Юк, ул ире белән калды, ә мин карый алмыйм иренә. Мин кысасым килә. Аңлыйсыңмы? Аңлыйм. Вот, шуңа күрә берсе шулай китте. Хәтта андый хәл булса да нәрсәгә аның турында башкаларга әйтергә. Ул миннән көткәндер инде бәлки. Поддержка көткән микән. Мин андый берне түзмим. Беләсеңме, мин бер сериалны караганым, Секс в большом городе, син карагансыңдыр инде. Караганы бар, инглизчә караган мискин. Әйе, һәм анда Сара Джессика Паркерның героинясы Кэрри үз егетен күрә икән, ши хатын кыз белән һәм кыса. Һәм син дә шундый ук хис. Мин гел шундый хис, мин гел кысасым килә. Ничек менә митем, оказывается, мин генә түгел икән аны. Мин физика минем шундый, мин киноларны да караганда да булганда мин карый алмыйм андый киноларны, хыянат булса. Авыр хис кабул итәм. Ничәптер. Миңа ярамый андый бер. Бу турда бер кашан да ойлаганым юк иде. Син үзең ничек бу тема? Хыянат канча карыйма. Сафлык темасына киреп китәсе киргене. Мин гомумән алганда бик ачык бүтән менә төрле мөнәсәбәт куручы кешеләргә. Ягъни теләсә нәрсә эшләсеннәр дип карыйм мин. Минем өчен нормальный күренеш кемдәдер ачык мөнәсәбәтләр булуы да. Юк, ачык мөнәсәбәт. Ике кеше хыянат әлбәттә, нигә әгәр дә синең башка кешеләр белән йоклыйсың, яки ниндидер романтик мөнәсәбәтләр карасың килә икән, нигә син аның турында баштан ук сөйләшеп куймыйсың партнерың белән? Миңа калса шулай. Но минемчә, ишек башта ябылырга тиеш. Мен аңлый әйтәм. Син башта ишекне яп, битер менә бу яраткан кешеңне син яратмый башлагансың икән, икенче кеше барлыкка килгән икән, димәк син бу ишеген ябылырга тиеш, аннан соң син инде икенче кеше белән булырга мөмкин. Мин килешәм. Бу эмпатия дәрәҗәсе бик түбән дигән сүз. Яки син яратмагансың аны, шуңа күрә хыянат иткәнсең. Чөнки әгәр дә син кешене яратасың икән, син аның өчен, синең хисләре өчен борчыласың. Чыннан да ике кешене дә бер юлы яратып булмый кебек тоелам. Белмим, бәлки мин ялышамдыр, бәлки кемдер әйтер, юк була дип. Белмим, бәлки буладыр. Бар бит шундый порлар. Бар. Ну, без табигый яктан караганда барыбыз да полигам, моногам түгел. Ягъни ул безгә хас, ләкин безнең һәр вакытта да менә социум безне шулай өйрәткән инде, име? Юк, ул социумда түгел, безнең эмпатия дәрәҗәсенә бәйле. Ягъни без шул дәрәҗәдә эволюцион яктан эмпатичный булганбыз, чөнки безгә баланы тәрбияләп үстерү өчен, аның ниндидер теге үзен карау дәрәҗәсенә җитәрлек яшенә кадәр без бер-беребезгә бәйле булабыз. Чөнки без бер-беребезсез исән кала алмаганбыз. Әйе. Шуның аркасында да гормоннар, фәләннәр, төгеннәр бәйләнгән. Нәрсә турында сөйлидер? Оныттым инде. Юк, менә алайса кара, менә бар бит полигам дидең син. Әйе, менә шуннан башлыйм. Хәзер бит инде иратлар сөенеп куячаклар. Ага, шуннан да дөрес икән. Әйе, ләкин хатын-кызлар да полигам, чөнки бер үк видта, мәсәлән, самкалар һәм самецлар төрле полигам һәм моногам була алмый. Алар бит әйтәләр, менә безгә ярый 3 хатын. Әйтсәләр соң.
Ансында аңламыйм. Ямынсында шундай авыр киширле. Хәзерге вакытта яңадан бит кайта башлады мода индиме. Эш хатынлыкка. Эш хатынлыкка кайта башлады. Хатынлыкка. Аны әлбәттә инде закон ягыннан бу тыелган, ләкин барыбер ничәптер бу хәзер андай бер Синең күңелеңә тиям ул. Ну, минем гаиләдә андый әйбер була алмый, әлбәттә. Ләкин кем кайсыр кызлар әйтә, менә мин утырып торам ди, иреме ну, кичке аш ясадым ди, һәм бу килеп утырды ди. Хәзер бер 10 минуттан соң монда кыз керәчәк, һәм ул минем икенче хатын булачак. Ну, монда баштан ук сөйләшеп кара кирәк һәм шартларны кабул итәргә. Мәсәлән, син кабул итәсеңме? Шулай мөмкин, шундый мөмкинлек булуын. Я кабул итмисеңме? Менә ул сөйләшенмәгән булган һәм ул кая китсен? Ну, сөйләшенмәгән булгач, анда бер нәрсә эшләп булмый инде. Ну, хатын кызлар бит төрле була. Кемдер әйтә ала, юк, чыгып ышкымыннан айса үз хатыным, икенче хатыным белән дибеме, ә бусы ризалашкан инде. Ничектер. Сөйләшмәгән булса да, алдан сөйләшенмәгән булса да. Бу минем өчен куркыныч, аяныч, чөнки менә әйтәм бит, кызларның холкы төрле булырга мөмкин, түзә ала. Менә шуңа күрә эротический шигырьләр кирәк тә инде. Чөнки син шуннан башлыйсың, үзеңнең теләгеңне шигырь аша җиткерәсең, сүзләр аша җиткерәсең. Аннан соң үзеңнең границаларыңны выстраивать итәргә өйрәнәсең. Юк дип әйтергә өйрәнәсең, әйе дип әйтергә өйрәнәсең. Бәлки шуңа күрә кирәктер ул. Син безнең подкастларны карап бара торган кеше икән аңлашылды ки, һәм син беләсең, бездә юрау бар. Әйе. Һәм безнең юрау әзрәк кенә үзгәрештәр кирде. Хәзерге вакытта без сезнең белән тыңлаячакбыз. Дофаминовый юрау. Әйе, дофаминовый юрау булачак. Һәм мин сиңа хәзер бирәчәкмен 5 җыр сайларга. Һәм син шул бер җырны сайлап алачаксың. Әйдә, башта сорауны уйлый тор. Инде сорау бирәбез җырларга. Лейла кашан балык таба булды инде. Кыямәт көнне хәтле. Так, яра, уйлыйм. Димәк табам. Усалның концерты турында сұрасы килә, кашан була? Юк, кашан булмас инде, кашан булды. Кашан булды? Менә кашан дигән сорау булды бит инде. Әйе. Әйе. Һәм нидә сорыйсың? Усалның концерты нәрсә? Усал интервью бирәчәкме? Есеңа, миңа. Әйе. Кемгә булса да. Икебезнең Идел безгә. журналына усал интервью бирәчәк. Әйе, ясә ярар. Идел журналына. Бергә алырбыз. Безнең монда 5 җыр булачак име. Алар барысы да Ями Music лейблында чыга. Һәм аларны барысында тыңлап булачак төрле площадкаларда. Мен тыңларсыз дип өмет итәм. Һәм хәзер Яратабыз сезне. Әйе. Һәм син хәзер сайлап алачаксың. Язлар дигән җыр Эльмира Калимуллинаның. Тиесез Илгиз һәм Эльмира Калимуллинаның тагын Галәмчегем Фәүзия, мәхәббәт сынаулары, Азат Гыйльметдин һәм Иттифак. Һәм яңа җыр, Зәрнәнең яңа җыры чыкты бит. Мине тыңламам, әйтеп тыңлыйбыз шуны. Хамай. Әйдә, ничәнче минут, секунд. Монда 4 минутта 43 секунд. Күп. Әйдә, уртасы булсын. 4 минутта ничә? 43. 43 булгач, Бүлемми. 20. 22 булсын, яра. 22. Сорау? Сорау, усал Безгә интервью бирәчәкме? бирәчәкме? Басам? Бас. Хәзер мин сиңа укып чыгам Мин сүзләрен. аңладым буй. Өскә калка башлар, аска бата башлар. Өскә калка ташлар, өскә калка башлар. Син аңлагансың, төпкә бата кылмак, кылмак кына бугай. Ничек без моны юрыйбызга? Нәрсә эшли усал? Бүтән кешегә кызык. Бирми дип аңлыйм инде мен аны. Кылмак кына бата булгач. Эх, усал. Син шундый усал. Вот син кылмак. Мәсәңә кылмак бул. Ну менә бу җыр, бу Зәрнәнең яңа җыры. Моны хәзер мин инде плейлистка куштым менә бу җырны. Сез дә кушырсыз дигән өметтә. Син дә. Мин кушам һәм тыңлаячакмын. Әлбәттә. Шуның белән шул. Рәхмәт. Рәхмәт. Кайнатма.